Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру татар музыкасы, театры һәм профессиональ вокал башкару сәнгате үсешенә гаять зур өлеш керткән шәхес, атаклы композитор, Тасырның халык артисты Сара Садыкова хакында. Татар халкының беренче профессиональ хатын-кыз композиторы, 400-дән артык җыр, инструменталь әсәрләр авторы, талантлы актриса һәм 1920-1930 елларның атаклы җырчысы Сара Садыкова 1903 елның 1 ноябрендә Казанда дөньяга килә. Талант иясенең туы да гади генә булмый. Ул көнне әтисе Гариф белән әнисе Биби Гайшә Казанның Кларациткин урамындагы 18-нче йортка кунакка килгән була. Булачак композитор көтмәгәндә генә дөньяга аваз салырга уйлый. Гариф абый күлмәген салып, яңа туган кызын үз күлмәгенә били. Аңа Биби Сара дип исем кушалар. Тик тора бара Биби өлеше төшеп калып, Сара гына булып кала. Сара башлангыч белемне Фатыха Аитова мәктәбендә ала. 1921 елда Казан педагогия техникумына укырга керә. Аның матур, яңгыравык тавышын ишетеп, Фатых Әмирхан җыр сәнгате буенча белем алырга киңәш итә. Язучының шушы сүзләре Сараның булачак язмышына юнәлеш бирә. Техникумда укыган вакытында ук җырчы һәм актриса буларак ул «Без егет» спектаклендәге Сәхим Җамал ролен башкарып, тамашачылар күңелен яулый. Сараны әлеге рольдә күреп, мәшһүр язучы Галимҗан Ибрахимов «Известия Татарстана» газетасында аны мактап зур мәкалә яза. Бу спектакльне яшьләр хәйрия максатыннан, башкалада ачлыктан җәфа чигеп укучы студентларга ярдәм итү йөзеннән куйган булалар. Сара Садыкова исеме афишаларда Сара Донская дип күрсәтелә. Алга таба талантлы кыз, композитор Солтан Габәши тәкъдиме белән Мәскәүгә укырга китә. Һәм 1922-1928 елларда консерватория каршындагы музыка техникумында укый. Мәскәү үзәк татар эше театр сәхнәсендә уйный. Сара Мәскәү консерваториясында белем алган беренче татар хатын-кызы була. Гомумән югары музыкаль белемгә ия беренче татар кызы. Садыкова 1924 елда Мәскәүдә артист һәм режиссер Газиз Айдарский белән гаилә кора. Аларның бер-берсе белән алышкан мәхәббәт хатлары әле бүгендә саклана. Ул хатлардагы хисләрнең җылысы теләсә кайсы йөрәкне өретерлек. Сарышым, җанашым, синең үзгәләнеп язган хатыңны алдым. Синең яныңнан бер кая китмичә, назлашып, бер-беребезне ихтирам итешеп кенә яшисе иде дә бит. Театрда эшләреңне җайлап, ничек тә Мәскәүгә килү ягына кара. Синнән башка ялгыз яшәү мине тәмам туйдырды. Сагынып, күп сәламнәр белән Азигың, дип яза сөекле Сарасына Газиз Айдарский. Сара Садыкова исеме белән бер рәттән Моң шишмәсе дигән атамада янәшә йөри. Ул татар музыкасы, театр һәм профессиональ вокал башкару сәнгате үсешенә зур өлешен керткән шәхес. Бүгінгі көндә Татарстан Республикасы Милли музейының фондларында Сара Садыкова аның иҗаты тормыш юлы белән бәйле 100-гә якын экспонат саклана. Аларның күбесендә әлбәттә безнең документаль фонд, аның фоторәсемнәре, документлары аның белән бәйле һәм башкалар. Сара Садыкова иҗаты белән бәйле зур гына архив безнең шулай ук берничә ел элек Татар радиокомитеты фондыннан да тапшырылды. Биредә аның күп санлы ноталары, аның әсәрләренә язган, күп санлы клавирлары безнең килделәр инде. Алар бүгенге көндә менә фондовый закупочный комиссия узырга әзерләнәләр. Алар арасында иң кызыклылары булып, аның безнең экспозициядә берсе урынган һәм икенчесе безнең бүгенге көндә әле фондларда сакланган 2 сәхнә костюмы тора. Сара ханымны аның калфагыннан башка күз алдына да китереп булмый. Шуңа да аны замандашлары калфаклы сандугач дип тә атап йөрткәндер. Концертларының афишалары без инде Сара Садыкова иҗатының Салих Сайдашев, Солтан Габәшиләр иҗаты белән бәйләп башланганда беләбез. Сара Садыкова 1921 елдан башлап үзенең дебютировать итә инде, иң беренче тапкыр сәхнәгә чыга. Ул буйдак егет әсәрендә
Һәм аннары соң Солтан Габаши аның алга таба белемен Мәскәүдә, Мәскәү консерваториясендә дәвам итәргә тәкъдим итә. Һәм ул берничә ел Мәскәүдә эшли. Безнең фондларга кергән әйберләр, алар күбесе башка безнең мәдәният хезмәткәрләре, язучылар архивларында тапшырыла. Шуңа күрә аның төп архивы бүгенге көндә Апас районында саклана. Милли музей фондларында Сара Садыкова концертларының бихисап афишалары, шәхси архивының фотосурәтләре, картиналар да байтак. Аларны үз күзләрең белән күрү, бу материалларны өйрәнү үзе горурлык түгелмени? Фотосурәтләренә игътибар итсәк, аларда инде әлбәттә аның сәхнә чоры күбрәк, башка мәдәният әһелләре, композиторлар белән, безнең танылган артистларыбыз белән мөнәсәбәтен, кемнәр белән Казанда булган, иҗат иткән, Казанда эшләгән чорларда аралашуында күрә алабыз. Белгәнегезчә, инде ул күп еллар татар театрында да эшли, һәм шулай опера сәхнәсенә дә чыга. Шулай ук беренче татар операсы булып саналган Сания операсында, Сания образы да махсус Сара Садыкова өчен язылган дип санала. Ләкин аны иң беренче премьерасында инде аны Сарапаның сеңлесе башкара. Соңрак Сара ханым да үзе дә сәхнәгә менеп, әлеге операда катнашуы, тамашачы тарафыннан аның әлеге образы бик яратып кабул ителүе мәгълүм. Сара Садыкова 1930-1934 елларда Казанда Татар Академия театрында эшли. Әлеге чорда ул Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар», «Зәңгәршәл», «Кандыр буе» һәм Таҗи Гыйззәтнең «Наемчик» музыкаль драмалары буенча куелган спектакльләрдә төп рольләрне башкара. Муса Җәлил, Салих Сәйдәшев һәм башка мәшһүр шәхесләр белән якыннан аралаша. Беренче татар оперлары булган Сония һәм Эшчедә төп партияләрне башкара. Яңа оешкан Татар дәүләт опера һәм балет театрының беренче солистларыннан була. Сония операсында төп партия нәкъ менә аның тавышына языла. 1934-1938 елларда Мәскәү консерваториясы каршындагы Татар опера студиясында укый. Шул чорда Мәскәү художество академия театрының 35 еллыгына багышланган тантаналы чарада Станиславский сорауы буенча Сара чыгыш ясый. Җыр тәмамлангач, Константин Сергеевич аның янына күтәрелеп, җырчының кулын үбәде. Сезне зур киләчәк көтә ди. Студияны тәмамлап кайткач, 1938-1948 елларда булачак музыка дахие Татар опера һәм балет театрында эшли. Аның тарафыннан башкарылган Рейхана, Саҗидә, Галиябану, Сәрвәр партияләре югары профессиональлек үрнәге булып тора. Данлыклы татар композиторы Салих Сәйдәшев «Сандугач» дигән җырын Сара Садыковага багышлап яза, һәм ул аны беренче тапкыр башкарада. Җырчы буларак аның репертуарында татар, башкорт халык көйләре, татар композиторлары иҗат иткән романслар һәм ариялар били. Сара Садыкова татар музыкасы, театр һәм профессиональ вокал башкару сәнгате үсешенә гаять зур өлеш кертә. Сара Садыковага багышланган музейларга килгәндә, аның берсе Апас районы Тутай авылында. Сара ханым үзен чыгышы белән шушы төбәкнеке дип санавы мәгълүм. Икенче музей исә Казан шәһәрендәге 4-нче татар гимназиясе кысаларында урнашкан. 2004 елда безнең гимназия директоры Вахит Вильхани Абзаловна танышты Сара Садыкованың кызы белән, Әлфия Газизовна Айдарская белән. Шул сөйләшеп нитеп, шулай музей тупларга булдык. Шәхси әйберләрен Сара Садыкованың, бу шәхси әйберләр белән менә без танышабыз. Монда менә ул әйберләр белән кунакларын каршы ала иде. Артистлар белән, художниклар белән, язучылар белән бергә сөйләшеп, уй фикерләрен бүлешеп утырганнар. Менә инде бу стендларда без күрәбез аның иҗат юлы. Монда иптәше Газиз Айдарский турында, инде талантлы әти-әнинең талантлы кызы турында да бу стендта без күрә алабыз мәгълүматлар. Шуннан да музей кысаларында Сара ханымның шәхси әйберләре бихисап. Мисал өчен бу өстәл урындыклар Кәнәфи дә аның фатирыннан алынган. Әлеге музей гомумән алганда да композиторның эш бүлмәсен хәтерләтә. Музейның түрендә безнең Сара Садыкованың бүлмәсе күренеп тора. Менә аның портреты
һәм шәхси әйберләре. Аның фортепианосы, ул анда үзенең иҗади әсәрләрен туплаган. Менә бу стенада безнең фотоларда без күрәбез язучылар, шагыйрьләр, җырчылар, аларның арасында Муса Җәлил, Салих Сәйдашев һәм күп күренекле шәхесләр Сара Садыйковалар белән бергә эшләп, алар белән бергә яңа әсәрләр чыгарды. Музей белән берлектә 2004 елда безнең гимназиядә конкурс-фестиваль оештырылды. Бу конкурс-фестиваль Калфаклы сандугач дигән исемен бирелде. Анда Сара Садыйковның җырлары, әсәрләре, музыкаль әсәрләре, балалар 7 яшьтән 17 яшькә хәтле жюри алдында үзенең һөнәрләрен күрсәтәләр. Ул җырлар менә балалар иҗат итә, балалар җырлый. Ул җырлар бер дә онытылмый. Сара Садыкова иҗаты шыннан да мәңгелек. Ә инде аның табигате, холкы хакында Әлфия ханым Айдарская үзе сөйләде. Ул бик простой кеше. И бик общительный. Үзенең халкын яратадыр бик. Считал, что татар халкы бик талантливый. Актриса буларак от сердца работала. Она, значит, читала в газете стихи этого Ахмета Рикеева, Ктабсини деген. И вот она это Ктабсини, трамвай юк. Анан соң трамвай келе, бөтен халык утырып китә, ул бер үзе генә кала остановкада. Вот в это время идет эта мелодия, она оторваться не может, она рождается вот эта песня. Причем танго. Она очень хорошо, ну, в те времена это было модно, танго, фокстротлар, бюртлар, вальслар, нелер. И вот она даже говорила, что халык жырларына ошаган жырлар позже у нее появлялись. Әлфия ханым әнисе иҗатын армый-талмый пропагандалаучы, бихисап китаплар авторы. Күптән түгел 99 яшьлек туган көнен билгеләп узган балеринага ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы теләп калабыз. Композитор буларак Сара Садыкованың иҗаты бигрәк тә җыр жанры белән бәйле. Аның иң популяр җырлары арасыннан «Көтәм сине», «Балкый Шәймирза утлары», «Әй язмыш, «Җидегән чишмә», «Казан кичләре», «Туган авылыма», «Ак пароход» бүген дә яратып тыңлана торган әсәрләрдән, җыр сәнгатенең җәүһәрләреннән санала. Алар милли мәдәниятебезнең алтын фондына керде. Татарстан Республикасының бірінші президенті Минтимир Шәймиев мәшһүр композитор шәхсе хакында. Сара апа иҗаты белән мәдәниятебез күгендә мәңге сүнмәс йолдыз булып калыкты. Сара Садыкова моң чишмәсе ул. Халкыбыз яшәгәндә моң яшәр. Моң яшәгәндә йөрәк түребездә Сара апа Садыкова да яшәр диде. Халкыбыз аны яратып, үз итеп, калфаклы сандугач дип атый. Сара ханым яшәү дәверендә актив җәмәгать эшлеклесе буларак та киң танылды. Казанның Максим Горький исемендәге клубы каршында татар халык хоры оештырды һәм күп еллар аның җитәкчесе булды. Яшь талантларны барлау, аларны үстерүгә зур көч куйды. Сара Садыкова 1986 елның 7 июнендә арабыздан китеп барды. Казанның Татар бистәсе зиратында җирләнде. Ул Тастырның халык артисты, РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә, Тастырның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек булды. Аның истәлегенә багышлап һәм иҗат мирасын пропагандалау максатында Казанда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта музыкаль фестивальләр, конкурслар, концертлар үткәрелә, фильмнар күрсәтелә. Чаллы шәһәрендәге концертлар залына, Казандагы һәм Апас районы Тутай авылындагы урамнарга аның исеме бирелде. Казанда ул яшәгән йорт диварына истәлек тактасы куелды. Тутай авылында аның музее эшли. Тутай мәктәбе аның исеме белән аталды.
Әлеге күркәм чараларны гамәлгә ашыруда, әнисенең иҗади мирасын барлауда, әсәрләрен даими рәвештә дөньяга чыгарып, киң җәмәгатьчелеккә җиткерүдә кызы Әлфия Айдарская биниһая эш башкара. Йөрәгемдә, телләремдә, исемең тирбәлгәндә, халкым, җырым сиңа дип яза Сара Садыкова. Бар булмышы белән халкына хезмәт иткән шәхес була ул. Минем кулымда Сара Садыкованың кызы Әлфия Айдарская төзегән истәлекләр китабы. Монда мәгълүматлар бик күп. Һәм бу китапны Әлфия апа безнең театрга истәлеккә язып бирде үз кулы белән Камал исемендәге Академия театрының музеена диде. Һәм мин шушы китапның беренче битләрендәге бер тарихи җөмләне дә әйтәсем килә. Ул 1921 елда Фатих Әмирхан тарафыннан әйтелгән сүзләр: "Сара сеңлем, табигать сиңа моңлы матур тавыш биргән. Тавышы булмаган кеше дә укытучы була ала. Син җырны ташлама" дигән. Сара Садыкованың театраль иҗаты аерым игътибарга лаек. Үзе җанландырган персонажлары да бихисап, сәхнә әсәрләре өчен иҗат иткән көйләре исә 2 дистә тирәсе. Әле аның иң күренекле спектакльләреннән берсе Вадивиль, ул күк капысы ачылса Хайвахид әсәре буенча куелды. Рәфкать Бикчәнтәев куйды. Төпрелдә уйнаган иде Найла Пагараева. Аның бер мәкаләсе дә бар хәтта. Сара апа турында язган: "Гомере аның моңлы бер җыр иде" дип. Ул чынлап та шулай. Менә шушы күк капысы ачылса, ул 400-дән артыграк уйналды. Бу театрда аның кадәр күп уйналу, ул бик зур уңыш дигән сүз. Һәм искиткеч матур, якты музыка иде. Күк капысы ачылса Сара апаның, анда һәрбер персонажга менә шуның характерын тотып алып яза белү музыканы. Менә бу искиткеч зур талант дигән сүз. Лара ханым озак кына Сара Садыкованың көйләрен үз иҗатында шагылыш табуы хакында хатирәләрен яңартып утырды. Рабит Батулла язган "Туйлар узгач" дигән музыкаль комедия Вадивиль, ул шулай ук ничә ел рәттән бер туктаусыз зур уңыш белән барды. Ул спектакльдә "Туйлар узгач" Ләйлә белән Мәҗнүн мәхәббәте, бүгенге көн Ләйләне мин уйнаган идем ул чакта. Һәм анда да менә 6-7 персонаж. Аларның һәрберсенә шундый матур, туры килгән җырлар язган инде ул. Аннан соң бу спектакльне, бу әсәрне минем Финляндиядә татарлар янына барып, анда мин берничә спектакль куйган идем. Алар бүгенге көн турындагы бер спектакль куюымны сорадылар. Шул вакытта мин шушы әсәрне искә төшереп, Сара Садыкова язган шушы көйләрнең эзләде, әмма ноталар юк иде бер кайда да. Ни жәл. Әмма мин бүтән 6-7 персонажга язылган шушы көйләрне барысы да исемдә, бүген дә барсында көйләп җырлап бирерлек. Аларны мин нотага яздыртып, шулай итеп без Хельсинкида, әле хәтта Нью-Йоркка барып күрсәттек ул спектакльне. Андагы менә шушы Финляндиядә яшәүче татарлар Сара Садыкованың шушы җырларын бик яратып, җырлап сәхнәдән җиткерделәр. Турыгыздан үтеп киткән саен юксынудан җанны моң сара. Моңнарымны кушып исемеңә җыр чыгардым сиңа моң сара. Җыр чыгарып була, моң чыгармы без көйләгән милли көйләрдән. Тәрәзәләр аша ишетелеп торыр микән алар өйләрдән. Лена Шагырҗан шигыре. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар музыкасы, театры һәм профессиональ вокал башкару сәнгате үсешенә гаять зур өлеш керткән шәхес, атаклы композитор, Тассырның халык артисты Сара Садыкова хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.